Чиратта хадис عن رجل عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى العصر. Бер кеше Пәйгамбәребезнең сахабасыннан хәбәр итә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт мәчеттә икенде намазын, ягъни гаср намазы икенде намазын укый. Икенде намазын укый, факама раджулун юсалли. Һәм инде намаз укып бетерүгә бер кеше инде артта укыган кеше сәлам бирүгә торып намаз укый башлый. Икенче намаз, ягъни сөннәт намазын укый башлый. Фараху Умар факала лаху иҗлис. Һәм Умар ибн Хаттаб моны күреп бу кешегә утыр ди. Фәиннәмә һәләкә әһлүл китаби әннәһу ләм якун ли салатихим фасл. Чынлыкта китап әһелләре намазларында фасл, ягъни намазларында урын, вакыт ясамаган өчен, намазлары, намазлары арасында вакыт калдырмаган өчен алар һәлак булдылар ди. Ни мәгънә бу сүзләрнең вакыт калдырмаган өчен? Ягъни бер намазны укыган, укып бетереп, шунда ук икенче намазга басканнары өчен һәлак булдылар ди. Факала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям ахсана ибн аль-Хаттаб, ибн аль-Хаттаб. Һәм моны карап торган Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям яхшы эшләде Ибн аль-Хаттаб, ягъни дөрес әйтте Умар ибн Хаттаб ди. Икенче риваятта килә ган Габдуллах ибн Раббах ган раджулин мин асхаби наби саллаллаху алейхи ва саллям анна Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям салла гаср. Шулай ук пәйгамбәребезнең сахабасына хәбәр ителә, Аллаһның илчесе бер вакыт гаср икенде намазын укый. Факам раджулун юсалли. Һәм әйткәнебезчә, шунда бер кеше торып, шунда ук намаз укый башлый. Ягъни намаз фарыз намазын укып бетерәләр, сәлам бирәләр һәм шунда ук торып укый башлый. Фарааху Умар. Умар ибн Хаттаб моны күреп ала. Фаахаза биридаихи ау сәүбихи. Һәм аңа килеп аның киеменнән тотып ала. Я инде киеменнән тотып, икенче тагын бер риваятта килеп, иң башына тотып шулай селки башлый. Факале ләху иҗлис, әйтә аңа утыр ди. Фәиннәмә һәләкә әһлүл китаби әннәһу ләм якун ли салатихим фасл. Һәм китап әһелләре намаз намазлары арасында вакыт калдырмаган өчен, ягъни намаз артыннан шунда ук икенче намазларын укый башлаганнары өчен һәлак булдылар. Факала Расулуллахи ахсана ва фи риваятин садака ибн Хаттаб. Һәм инде моны карап торган Аллаһның илчесе әйтә, яхшы эшләде һәм икенче риваятта дөрес әйтте Ибн Хаттаб, ягъни Гумар ибн Хаттаб дөрес әйтте дип әйтә. Бу хадис бүгенге көндә фарыз намазларыннан соң шунда ук торып сөннәт намазларына сөннәт намазларын укый башлаган кешеләргә каршы дәлил булып тора. Фарыз намазларын укып бетерүгә шунда ук торып сөннәт намазларын укый башлаган кешеләргә дәлил булып э, каршы дәлил булып тора. Каршы дәлил булып тора. Ни өчен? Ни өчен? Беренчедән, пәйгамбәребез бөтен хәдисләр килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям фарыз намаз укып бетергәннән соң нишли торган булган? Шунда ук сөннәт намазына торып басканмы? Юк. Аллаһны зикер итә торган булган. Аллаһны зикер итә торган, ягъни субханаллах, субханаллах, альхамдулиллах, альхамдулиллах, Аллаһ акбар, Аллаһ акбар, ла илаһа иллаллах вахдаху ла шарика лах, аятул курсины укыган, шуннан соң ла хауля ва ла куата ахырга хәтле һәм Аллаһумма ла манига лима ахтайт, шушы догаларны укый торган булган. Шушы зикерләрне әйтә торган булган. Моңа сахих хәдисләр килә, Бухарида, Муслимда һәм башка җыентыкларда. Монысы беренче. Икенчесе менә шушы хәдис. Менә шушы хәдис. Умар ибн Хаттаб әйтә, сезгә кадәр булганнар, ягъни китап әһелләре һәлак булдылар ди. Һәлак булдылар ди. Ни өчен? Намазлары арасында фасыл калдырмаганнары өчен. Ягъни фарыз намазларын укыганнан соң шунда ук торып сөннәт намазлары э, сөннәт намазлары э, укыган өчен. Шуңа күрә менә минем соравым бар. Менә бүген э, фарыз намазларын укып бетереп, шунда ук торып сөннәт намазлары укый башлаган кешеләргә минем соравым бар. Беренчедән, сез моны каян алдыгыз? Сез моны каян алдыгыз? Хәдис бит пәйгамбәребездән бер хәдис тә сахих килми, пәйгамбәребез шулай итеп эшләгән дип. Пәйгамбәребез шулай дип эшләгән дип бер хәдис тә килми. Сез моны каян алдыгыз? Безгә шуңа дәлил китерегез әле. Шушы гамәлләрегезгә безгә дәлил китерегез әле. Икенчесе менә шушы хәдис. Менә шушы хәдис сезнең өчен. Һәлак буласыгыз килмәсә, алай эшләмәгез. Һәлак буласыгыз килмәсә, алай эшләмәгез. Ярар инде. Э, күп кеше моны шулай дөрес дип уйлый. Күп кеше инде гыйлеме булмаган кеше моны дөрес дип уйлый. Ләкин шушы кешеләргә шушы гыйлемне өйрәткән кеше, сез бу гыйлемне каян алдыгыз? Әм ләхум шурака шараку ләхум дин. Әллә сезнең Аллаһтан, пәйгамбәрдән кала башка гыйлем өйрәтүче, шәригать өйрәтүче башка иләһләрегез бармы? Шәригать өйрәтүче әллә сезнең башка иләһләрегез бармы? Ярар инде. Без инде хәтта инде шушы бүген мәчетләрдә шулай эшләгән кешеләргә, фарыз намазларыннан соң торып, шунда сөннәт намазлары укый башлаган кешеләргә ярар инде. Бәлки син моны бер кешедән куркып шулай эшлисеңдер. Бәлки син моны инде шушы эшеңне югалтырга куркып шулай эшлисеңдер. Ягъни без сиңа без сине әрләмибез, яра. Но син үзең эшләмәгәч, син үзең пәйгамбәребез эшләгән шикелле, пәйгамбәребез намаз укымаган, укыган шикелле намазың укымагач, нигә син моны башкаларга әмер итәсең? Нигә син бүген башкаларга моны әмер итәсең? Бүген кызганычка каршы күп мәчетләрдә әгәр син намаз укыганнан соң зикер әйтергә утырсаң, Сөннәт намазына торып басмасаң, синең белән талаша башлыйлар. Сиңа нидер әйтә башлыйлар. Сиңа торып сөннәт намаз укырга әмер итә, әмер итәләр. Син моны ник алай эшлисең? Нигә син моны башкаларга әмер итәсең, шушы ялгышуны? Э, баракаллаһу фикум. Чөнки бит моны пәйгамбәребез, аның сахабалары, э, алар алай шулай эшләмәде. Пәйгамбәребез һәм аның сахабалары алай эшләмәде. Менә без бу хәдис белән нәрсә эшлик? Без бу хәдис белән нәрсә эшлик? Ярар инде беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә. Син бүген шәригатькә каршы килеп шулай эшлисең. Без сине э, әрләмибез дәген, сиңа начар сүз әйтмибез. Без сиңа бар тик пәйгамбәребезнең хәдисен э, китерәбез. Кабул итәсең икән, кабул итәсең. Кабул итмисең икән, кабул итмисең. Ләкин син шәригатьтә булмаган нәрсәне әмер иткәндә син Аллаһтан курыкмыйсыңмы? Син Аллаһтан курыкмыйсыңмы? Баракаллаһу фикум. Э, Мысы беренче мәсьәлә, икенче мәсьәлә. Әйтәсең икән, яра безнең мәзхәбтә алай түгел дип. Бездә бүген күп кешеләр әйтәләр, безнең мәзхәбтә, ягъни безнең мәзхәбтә алай түгел, безнең мәзхәбтә менә шулай. Валлаһи, валлаһи дип әйтәм. Әгәр син бүген чын мәзхәбне, шул ук Абу Ханифаның мәзхәбен өйрәнсәң, беренче китапларны, Абу Ханифаның китабын, Э, аның укучылары э, Абу Юсуф, я инде Мухаммад Әш-Шәйбаниның китапларын карасаң, син бу эшләгән гамәлләрнең яртысын да анда тапмыйсың. Син бу эшләгән бүген намазда эшләгән гамәлләрнең яртысын да аларның китапларында тапмыйсың. Син бүген Абу Ханифаның мазхабыннан дип әйткән күп нәрсә Абу Ханифаның мазхабыннан түгел. Күп нәрсә Абу Ханифаның мазхабыннан түгел. Шуңа күрә э, озын сүзнең кыскасы без әйтәсебез килә, әгәр син бүген Пәйгамбәребезнең сөннәтеннән нидер эшләмисең икән, я инде пәйгамбәрнең сөннәтенә каршы килгән нәрсә эшлисең икән, бу нәрсәне башкаларга әмер итмә. Бу нәрсәне башкаларга әмер итмә, чөнки кыямәт көнендә бит моның өчен җавап бирәсе булыр. Үзеңнең гөнаһың өчен генә түгел, хәтта э, шушы син әмер иткән, син кушкан кешеләрнең гөнаһлары өчен дә җавап бирәсе булыр. Баракаллаһу фикум. Аллаһу алам. Дәвам итәбез.